Сөембикә журналының бош мөхәррире Лариса ханым Маликова. Лариса ханым, кәйфләр ничек? Аллага шөкер, рәхмәт. Барыгызга да хәерле кичләр. Безнең бүген монда 2021 елның 2нче санының тәкъдим итү кичәсе булачак. Кайчандыр Сөембикә журналында дөресрәк Азат хатын журналында узган гасырның 60-70 елларда редакциябызда кызыклы очрашулар клубы эшләп килгән. Һәм дә инде мин бүгенге кичәне дә шул кызыклы очрашулар клубының 21нче гасырда яңадан эшләп китү кичәсе дип игълан итәр идем. Һәм дә инде менә безнең монда кызыклы шәхесләребез килде. Безнең яраткан легендар җырчыбыз Гөлзада ханым Сафиуллина да кунак булып килгән. Хәерле көн, Гөлзада ханым. Хәерле көн. Ничек кәйфләр? Шәп, Аллага шөкер. Менә халык җыела. Алла бирсә, Сөембикәне яраталар. Димәк, бөтенесе әйбәт булыр. Җырларыгызны тыңлаячакбызмы бүген? Алла бирсә, иншалла. Без Сөембикә журналының февраль санын тәкъдим итү кичәсен башлап җибәрдек. Китап журналлар тормыш көзгесе диләр. Бу тылсымлы көзгедә күпме халык язмышлары, никадәр хис кичерешләр, күпме шатлыклы вакыйгалар чагыла. Менә тышлыгына күз салу белән хатирәләр йомгагы сүтелә башлый сыман. Бу санның тышлыгын бизәүче Хатлар йорты җитәкчесе, Хатлар йорты проекты җитәкчесе Энҗе Садыкованың үзенә сүз бирәбез. Күзегезгә китерегез. Гали хат аша без үзара танышып, күңел җипләр белән бер-беребезгә якыная алабыз. Дусларга, туганнарга, укытучыларга һәм классташларга, таныш һәм бөтенләй таныш түгел, сездән һич көтмәгән кешеләргә чын хатлар языгыз. Табышык, язышык, берләшик. Сезне бүген шушы матур китапханәдә иҗат, сәнгать, хат сөюче кешеләрне монда сәламләргә бик шатмын. Иң элек бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Сөембикә журналының бик мәртәбәле, бик дәрәҗәле безнең хатын, кызлар, ханымнар журналының шундый тарихи саны чыкты дип әйтергә кирәк, чөнки аңлавымча моңа хәтлек журнал эчендә конвертта андый тәбрикләмә хат булганы әле юк иде. Һәм бу безнең өчен дә бик зур тарихи вакыйга һәм гомумән журналистика, журнал индустриясе өчен дә миңа калса бер яңалык, яңа бер шундый сулыштыр дип өмет итәм. Һәм иң минем хыялланган әйберем бу бик күпләрне илһамландырсын иде. Бик күпләрнең үзара элемтәләрен якынайтсын иде. Һәм ниндидер бер яңа сулыш, яңа дулкын килеп керсен иде. Мен техника яратам, бик каты тизлек яратам, квадроцикллар, гидроскутерлар һәм башкасы, машина булмасын, тизлек. Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе, Саҗидә Сөләйманова премиясе лауреаты шагыйрә Шәмсия Җиһангирова. Хәерле кич, газиз милләттәшләр. Мин үзем сездә шулайдыр бик шат, чөнки без инде үз-үзебездә кыллыкта яшибез хәзер. Бу иреккә чыгу әйе бераз кавап алган идем. Шуңа күрә бу мөшел икеләтә шаттык. Һәм Сөембикә журналының коллективына бик зур рәхмәт әйтәсем килә форсаттан файдаланып, чөнки минем февраль айында минем ай. Февраль нумы. Алар үзләре үзем уныткан нәрсәне исемә төшереп, менә шул тормыш кагыйдәләрен журналда урын табып, миңа менә шундый бик матур урын бирделәр. Аларга бик зур рәхмәт, эшләре уң булсын. Көтү әле яңа гына кайткан. Урамга таралган сөт исе. Бала чагының якты хатирәсе, ап-ак хатирәсе, сөт төсле. Кичке иңгер, әнкәм сыер сала, 10 литрлы шиләк тутырып. Мин сабыр гына көтеп торам, күтәртмә баскычка утырып. Менә әнкәм туктап калыр, кузгалыр урыннан сыер да. Дога кылыр әнкәм, эштән генә Аллаһның биргән сыйына. Аннары миңа таба борылып әйтер, кызым, бераз гына көт. Сузар гадәтенчә шиләгеннән чынаякка салып барлык сөт. Бисмиллахны онытар берме балам?
Unutmasаң, бик зур үсәрсең. Үсеп җиткәч, бәхеткәең булса, ерак-еракларга китәрсең димәсидән кем ышангандыр, чит җирләрдә бәхет көткәнгә. Эштән генә җаны киселгәндер, рәхәт күрми гомере үткәнгә. Ә мин эшләм сөтне калдарланып, борыныма куна күбеге. Бүтән бер җирдә юк барлы сөтнең шушы, шул бала чактагы кебеге. Әмкәмдә юк, сыер барлы сөттә, авылда елдан-ел искерә. Җирдә яшәүләрнең фамилыгын зиратканы исәпшә. Татарстанның атказанган артисткасы Гөлшат Имамиева. Казан шәһәр филармониясында эшләп жатам менә ничә еллар буе. Сөембикә дигәч, әлбәттә минем каршыма иң башта Сөембикә журналы килеп баса. Хатын-кызның образы, хатын-кызның шундый падишах булып, матур булып, мөлаем булып, шундый горур татар ханым килеп баса. Buldum iten şınlap, tımğı bir misra işkine, elle kalan yırak-yıraklardan hareketli bir mum iştile. Yine yokka şakkan, bütün kıytığa, tağ dolkınlar kökке aşkanlar, bir mezgilde iller, şehirlerini, heykellerini sular baskanlar. Yanıkkan kıbık Atlant ilin, devletlerine mında şiir uqqan, Deşki Kıpşa, Bulgar, Altın Orda, bir-birsinin tamıran kırtkan. Nişe tapkır kelgen yollarında kişirgenler ilini kılıçtan, kaldığında külge döndürge misyonerlar kütbü tırışkan. Sahifeler tuzgan, yukka şakkan, biz, biz var, bulganbız. Fağlaşabız, lakin baş vatabız, elle Kıpşak, elle Bulgarbız. Kim bulgandır babam, Kıpşak mı, Bulgar mı, nindi ayırma. Tatar degen isim yürtemiz biz. Tatar kanı ağa tamırda. Onun turunda Сөембикә bir gene tapkır yazmalı. Инде кызы Резидә Сафиуллина да журнал тышлыгын бизәрлек шәхес булып өлгерде. 2021 елгы тышлыклар галереясын нәкъ менә Резидә ханым ачып җибәрде. Танылган җырчы һәм җәмәгать эшлеклесе, Муса Җәлил премиясе лауреаты, Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллинаны чакырабыз. Assalamu alaikum, hörmətli millətdaşlarım. Şükür biz menə җыелдык. Сөембикә безне җыйды, туплады, Алланың биргәненә шөкер. Азат хатыннан башлап biz
Тышлыкта, журналның тышлыгында чыккан идем иң беренче мәртәбә. Һәм бүгенге көнгә кадәр Аллаһка шөкер журнал талантлы шәхесләрне, үзебезнең татарның чын талантларын барлап, аларны сайлап кына үзенең тышлыгында чыгарып килә. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле Резидәне, кызымны чыгарган өчен тышлыкка. Ул әлбәттә теге минем балам булган өчен мактап әйтүем түгел, ул бик лаеклы бала. Укыган кешеләр аңлар дип уйлыйм, белер дип уйлыйм. Шуңа күрә бүген бер җырымны сезнең алдыгызда җырлап китим әле. Һәм бергә булып, менә шулай бергә теге алдагы сынауларны тагын бергә менә шулай үтәргә безгә язсын. Я Рабби, әнә теге халык санын, җан исәбен алу. Халык саны дигәннән, халык саны түгел, җан исәбен алу. Җан исәбе, татар җаны. Татар җанымы? Татар җаны түгелме? Шуңа күрә инде монда хәзер мөһим түгел, кайсы телдә сөйләшә, җаны, татар җаны булырга тиеш. Шуңа күрә уңышлар сезгә телим, һәммәгезгә дә бу өлкәдә. Ey kim Türkiye dallası, Kazanı Kırım arası, Hacı Tarkanı kollası, Altay'sı bir barası, Nığay ilini tabası, Sizi biti künlemi yarası. İmanlı aklar için, halkımlı yağlar için, vatanlı saklar için, antımlı haklar için bir yıdırıkka dinlelik, bir yıdırıkka dinlelik. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Ay kim Türkiye dallası, İzgi vatan ak urudam, Zur dünyaga baş bulgan, Türkiyelerge baş bulgan, Kardeşlerge aş bulgan, Düşmanlarga taş bulgan. Oy, imanlı aklar için, halkımlı yaklar için, vatanlı saklar için, antımlı haklar için bir yıdırıkka dinlelik, bir yıdırıkka dinlelik. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Ay kim Türkiye dallası, min bir tatlar ballası, yüreklerge barıp cidken süzünü koyan Allah'sı, nişik tizrek tabası da künllerge sallası. Oy, imanlı aklar için, halkımlı yaklar için, vatanlı saklar için, antımlı haklar için bir yıdırıkka dinlelik, bir yıdırıkka dinlelik. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Belki neydidir, dilekleriniz vardır. Selamun Aleyküm, hürmetli hanımlar, efendiler. Min Simbike olan Azat Fatmı'nın jurnalda 22 yıl çalışmış. Jurnal varlıkta gelirler, Tatar halkının hizmet ettiği için, onu tanıtığı için, onu kurtarığı için, onu tilga dağı ilk bölümlerle kurtarığı maksat bilen tutan jurnal. Hem şuşu vazifani jurnal her vakit ötep geldi. Hem hazırda o tradisiyonu devam eder. Sürekli işin kayıtıp gitti bu. Hizmet etmemizdir. Yürekteki matbuatta uzak yıllar işleyen kişi bunlara
Без матбугатның монда өлкән буыннарда безнең буындагы төрле шөгыльләр туры килгән кешеләр, ул нинди генә җәмгыятьтә үзгәрешләр булмасын, матбугаттагы үзгәрешләр иң беренче милли басмаларга суга. Шулай бит. Монда инде безнең традицияларыбыз, милли басмаларыбыз традицияләргә корылган булгач, татар халкының милли традицияләренә безгә менә шушы заман алышынгач та, үзгәртеп коручылары булгач та, аны әле милли ягында саклап, шул ук вакыттагы заманга яраклашып тагын чыгара башлау, миңа калса ул җиңел булмагандыр. Башта ташлыкта без инде күреп үскән дәүләт эшлекләре ханымнар чыгадыр, аннан соң инде хезмәт алдынгыларын укып үстек бит инде без. Аннан соң китте инде менә шундый гламур дип әйтим инде заманча әйттереп, шундый эшлекле ханымнарның сурәтләрен бирү китте. Һәм дә инде içinde de rubrikalar arttırığa mecbur buldum. Şu hem internet kilip kirdi bitinde. Şu an göre Tatar basmalarına, milli basmalarga yaşav kitu, üzgerip kitu bir de jinellerden bulmagandır diye aytam. Hem de bilgiliydi. Şu profesyonel bizim jurnalistlerimizin profesyonel derecede usta bulurlar. Şu үзгәрешне тиз кичерергә һәм укыла торган журналлар рәтеннән төшеп калмаска мөмкинлек бирде дип әйтәсем килә. Гомернең калганы ялгызлык, шул көйгә киләнгән бар яшәү, гаеп бу соңгы сөюдер. Барырсың барыбер янәшә. Янәшә барып бергә булыр. Hürmetli konuklarımız, jurnal turunda tagın nindidir fikirleriniz bulsa, zinhar bölüşегез. Instagram çiftlerinde de yazınız. Biz sizin yazmalarınızı, dileklerinizi kütəbіз. Әйтті bu işlaşmamızın жылылығы көңілләрімізdə uzaq yıllarga saklansaydı degan tilekte biz sizin bilen sağ bullaşabız. Kilesi işlaşmalarga kadar. İsen emin bulunuz.